Армиясыны яхшырта һәм тәрбияли. Тимур Салиховка 24 яшь, Алабуга егете. Быел гына Казан дәүләт энергетика университетын тамамлаган. Хәзер инде хәрби бурычны үтәр вакыт җитте ди. Хәрби диңгез флотында хезмәт итәчәк. Лучше сразу закончил и в осенний призыв сразу. Югары уку йортын тамамладым, җитәрлек белем тупладым. Узакка сузмый армиягә дә барып кайтырга булдым. Аннан үзгәреп, яхшы сыйфатларымны арттырып кайтырга уйлыйм. Бүген Казаннан 10 егет армиягә китә. Алар ватанны корал тотып кына түгел, ә белемнәрен эшкә җигеп тә яклаячак. Бу егетләр Россия оборона министрлыгы составындагы фәнни роталарда хезмәт итәчәк. Да, служба у вас особая. Сезнең хәрби хезмәтегез гадәти түгел, фәнни роталар, инновацияле, Россия хәрби көчләренең элитасы. Сез хәрби әзерлек белән бер рәттән фәнни тикшерүләр белән дә шөгыльләнәчәксез. Роботлар, техника һәм хәрбиләрнең иминлек чараларын яхшырту, электрон мәгълүматларны саклау алымнары өчен дә сез җаваплы. Фәнни роталар Россиядә 2015 елда оешты. Хәзер алар ил буенча 20. Шушы еллар эчендә Татарстаннан фәнни роталарда 100дән артык егет хезмәт иткән. Бүген булачак солдатлар Санкт-Петербург шәһәре, Краснодар крае, Ленинград, Тамбов һәм Кострома өлкәләренә юл тота. Служить Родине – это очень важно. Туган илгә хезмәт итү бик мөһим. Монда минем әтиянием, якыннарым, дусларым. Безнең фәнни ачышлар аларның иминлеге өчен кирәк. В научной роте у меня служит товарищ. Фәнни ротада хезмәт итү мөмкинлеге турында дустымнан ишеттем. Кирәкле документларны җыйдым, кандидатурамны хупладылар. Минем белемнәрем туган илемә кирәк икән, мин моңа шат кына. Егетләргә хәйр-фатиха бирергә дин әһелләре дә килгән. Шулай әти-әниләрегезне онытмыйча, һәр вакыт аларга хәбәрләр биреп, хатларын язып, шулай бер-беребезгә чын дус булып, безләрне шатландырып, куандырып, хезмәт итеп сау-сәламәт инде әйләнеп кайтырга. Татарстанда көзге чакырылыш дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, быел ул 1 октябрьдән түгел, ә ноябрьдә башланды. Әлегә республикадан хәрби хезмәткә 2000дән артык егет җибәрелгән. Көзге чакырылыш декабрь ахырында тәмамланачак. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.